Әғуду биллахи минеш шейтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр, безне юктан бар итеп, шу безгә гомер биргән, һәм дә ки безне туры юлга күндергән Аллаһу субханаһу ва тәгаләгә барча хәмд сәнәләребез, мактауларыбыз булсын. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә йөрәк түрләребездән чыккан салават шәрифләребез, сәламнәребез барып ирешсен. Аллаһ Тәгалә безгә аның шәфәгатен насыйп әйләсен. Аллаһ Тәгалә безгә шушы җомга көннәребезне хәйле мөбарәк көннәрдән кылып, изге гамәлләрдә үткәрергә насыйп әйләсен. Кылган гыйбадәтләребезне кабул кылып, белеп-белми кылган, ачык яшерен кылган гөнаһларыбызны гафу әйләсен. Киләчәк гомерләребезне Аллаһ Тәгалә бәрәкәтле, иманлы гомерләрдән кылсын. Һәм дә ки шушы гомерләребезне Аллаһ риза булган сүзләр сөйләп, гамәлләр кылып яшәргә насыйп әйләсен. Мөхтәрәм кардәшләр, бүген сөйләшеп китәсе сүзебез булыр иншаллаһ вакыт турында. Ягъни вакытның ничек тиз баруы, шулай бит һәм дә ки вакытның тиз баруы бу гомернең тиз баруы дип әйтик. Ул инде алар икесе бергә аерылгысыз йөриләр. Шуның турында сөйләшеп китербез. Ни өчен дигәндә, хәзерге заман кешесе үзенең вакытының, гомеренең кадерен белми. Мөгаен хәзерге заман кешесе ул вакытына карата иң әһәмиятсез кешедер. Чөнки безгә кадәр булган халыклар моның кадәр тормышларына әһәмиятсез һәм дә ки шундый бер ихтирамсыз, игътибарсыз булмаганнардыр. Чөнки вакытның кадерен белгәннәр элекеге вакытта, белгәннәр сәламәтлекнең кадерен. Чөнки сәламәт булмасаң яши алмыйсың. Вакытның элек вакыт кадерен белмәсәң, мәсәлән, кыш көн әзерләнмәсәң язга, ач каласың. Җәй көн әзерләнмәсәң кышка, туңасың. Элек, мөхтәрәм кардәшләр, әлбәттә, буларны белгәннәр. Бүгенге көндә кеше шуның кадәр хәзер ваимсызланды, вакытның кадерен белми, аңламый, уйламый шулай бит. Һәм шуңа күрә дә менә шушы вакыт турында бераз сөйләшеп китик әле. Мөхтәрәм кардәшләр, безнең инде иң кадерле булган әйберебез ул вакыт. Башка безнең бүтән бер әйберебез дә юк. Малыбыз да безнеке түгел, балаларыбыз да безнеке түгел, торган йортларыбыз да безнеке түгел. Аларны бездән тартып алалар. Кыямәт көнендә безнең белән кала торган бердән бер әйбер ул булса вакытыбыз һәм гомеребез. Вакыт дигән сүз ул гомер дигән сүз. Менә шушы гомер өчен җавап бирәбез. Шушы яшәгән гомеребез безгә булышачак җәннәткә керергә яки булышачак тәмухка керергә. Шуңа күрә дә гомернең нәрсәгә үткәнен, кая үткәнен шулай бит безгә һичшиксез игътибарлы булырга кирәк. Мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгалә безне булай гына барлыкка китерде дип уйларга ярамый. Ва ма халакта хаза батилан ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Шулай бит бу әйберләрне Аллаһ Тәгалә сәбәпсез кылмады. Һәрбер нәрсәнең үзенең хикмәте һәм сәбәбе бар. Безне Аллаһ Тәгалә барлыкка китерде. Коръәни Кәримдә әйтелә шулай бит бисмиллаһир рахманир рахим ва ма халактул җинна вал инса илля лиябудун ди. Җиннәрне һәм кешеләрне мин яраттым, барлыкка китердем гыйбадәт кылыр өчен ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Аллаһы Тәгалә безгә гомер бирде һәм бирде тормышыбызга мәгънә. Һәм шушы гомерне тормышның шушы мәгънәсен эзләүгә, табырга һәм шушы мәгънә белән яшәүгә багышларга кушты. Димәк, безнең вакытыбыз, гомеребез ул шушы юнәлешкә барырга тиеш. Гомернең мәгънәсен табып, шуның белән яшәү юнәлешенә барырга тиеш. Булай гына шулай бит бер нәрсәдә бармый. Булай гына бер нәрсәдә эшләнми. Агачлар да булай гына яфрак ярмый. Һәрбер шушы без күргән табигатьнең үзенең мәгънәсе бар. Менә хәзер безнең бүген язның беренче көне. Әлхәмдүлилләh, шулай бит яз җитә. Яз ул, мөхтәрәм кардәшләр, яшәү билгесе. Элекеге вакытта елның башын санаганнар яздан, кыштан түгел, яздан. Чөнки бөтен нәрсә яши башлый, үлгәннән соң терелә. Һәм шуңа күрә яз көне ел башы булып саналган. Менә хәзердә, мөхтәрәм кардәшләр, без инде язга керәбез. Яңадан бөтен нәрсә терелә башлый. Һәм безнең дә күңелләребез, йөрәкләребез уяна, терелә башлый. Һәм ул үзенә күрә табигать та безгә дәрт бирә. Яшәргә өмет бирә. Әллә нинди өметсезләр яз көне шулай бит күңелләре күтәрелеп китә.
Ауру кешеләрнең дә күңелләрендә өмет уяна, бәлки терелермен, яшәрмен дигән. Һәм шуңа күрә дә көз көне депрессиялар күбәя. Чөнки көз көне яфраклар кыелгач, кышка таба баргач, үләс дигән, бетә дигән шундый фикерләр килә башлый. Яз көне киресенчә. Менә шуның өчен дә, мөхтәрәм кардәшләр, син дә мөселман кешесе буларак, шушы тормышның дәртен, уянуны, йөрәгеңнең уянуын инде кабул итәргә кирәк, тормышның мәгънәсенә багышлап файдага үткәрергә. Ягъни, шулай бит Аллаһы Тәгалә кушкан менә шушы гыйбадәт өчен үткәрергә. Гыйбадәт ул нәрсә дигән сүз? Гыйбадәт ул дөрес яшәү дигән сүз. Ул намаз уку гына түгел, ураза тоту гына түгел. Ул дөрес яшәү. Чөнки гыйлем белән, дөрес ният белән без ашауны да, йокыны да гыйбадәткә әйләндерә алабыз. Алхамдулилlah. Һәм синең тормышың Аллаһ ризалыгы өчен үтсә, шундый Аллаһ ризалыгы дигән ният белән инде тормышың да иншааллаһ шушы гыйбадәткә әйләнә. Иң мөһиме син аны шулай бит яшәр өчен дип кенә яшәмә. Хайван кебек кенә. Әле генә без әйттек, хайваннарның да максаты бар. Шуңа күрә кешенең гомере максатсыз үтә икән, ул, мөхтәрәм кардәшләр, хайваннан да түбән дәрәҗәдә була. Чөнки хайваннар вафат булгач туфракка әйләнә. Алар тормышын мәгънә белән яшиләр, әмма аларга җәза юк. Кафир туфракка әйләнми. Кафир әйтә: "Бисмиллаһир-рахманир-рахим, я лайтани кунту тураба", миндә туфрак булсам иде ди. Ләкин кафир туфрак булмый, чөнки акылы булганлыктан гомерен файдасызга үткәргәнгә аның җәзасы бар. Акылы булмаган хайван, ул, мөхтәрәм кардәшләр, гомерен барбер мәгънә белән үткәрә, әмма җәзасы юк. Шуңа күрә ул туфракка әйләнә. Шуңа күрә дә син дә хайваннан түбән дәрәҗәдә булырга тиеш түгел. Әгәр дә син гомереңнең, тормышыңның мәгънәсен югалтасың икән, син шушы дәрәҗәгә төшәсең. Һәм шуңа күрә гомереңне дә, вакытыңны да син үткәрергә тиеш менә шушы тормыш мәгънәсенә багышлап. Инде, мөхтәрәм кардәшләр, Хасан әл-Басри әйтә: "И адәм баласы ди, син ди, ул синең көннәрең ди. Шушы көннәрең үткән сайын син үтәсең ди, син бетәсең ди." Ягъни кешене кабул иткәндә, караганда, аны кабул итте көннәр белән ди. Мәсәлән, кеше 1 ел, мәсәлән, балага 1 яшь. Аңа 1 яшь түгел, аңа 365 көн шулай бит. Көн кушылган сайын аның яше арта. Әмма теге якта көн кимегән сайын ул үлемгә якыная. Менә безнең дә шулай көннәребез кимеп бара. Һәм без әкрен-әкрен генә бетәбез. Көннәребез кимегән сайын. Көннәребез киткән сайын без китәбез. Илеш су агып чыккан кебек савыттан без дә агабыз. Бер якка таба, үлемгә таба агабыз. Соңгы тамчы агып чыкканнан соң без калмыйбыз, без тегендә киткән булабыз. Шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, менә безнең көннәребез дә шулай әкрен-әкрен генә киткән сайын безнең гомеребез дә шулай бетә. Һәм бетә безнең мөмкинчелегебез. Җәннәткә керергә, ниндидер гамәл кылырга һәм башкасы. Менә шушы иң үкенечле көннәр ул соңгы көннәр. Талпына башлыйсың соңгы көннәрдә. Моны өлгермәдем, булай әйтмәдем, тегеләй әйтмәдем, фәлән фәсмәтән, Әмма инде аннан соң була. Аннан соң инде соң була. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, һәрбер үткән көн ул безнең өчен кайтмас, әйләнеп кайтмас бер көн. Кай вакытта теге безгә психологиядан инде кешеләргә өйрәтәләр, һәр яңа туган көнне ди каршы алыгыз ди. Ул сезгә яңа мөмкинчелекләр бирә торган көн дип өйрәтәләр психологиядан. Ул бик әйбәт бер караганда. Әмма һәр үткән көн ул инде үзе белән алып китте син эшли алмаган гамәлләрне. Ул бүтән кабатланмый, ансын да уйларга кирәк. Яңа көн турында гына түгел, үткән көн турында да. Үткән гомер турында да. Бүгенге көндә безнең инде күбебезгә хәзер менә 40-ның теге ягына чыктык. Бу бит инде уен яшь түгел. Син ярты гомереңне инде яшәдең. 100%. Ярты гомерең синең үтте инде. Нәрсә белән үтте? Нәрсә эшли алдың шулай бит? Нинди гамәл кылдың? Шуның турында әзрәк кенә уйланырга кирәк.
һәм шуның турында уйлану киләчәккә ниндидер планнар корырга безгә ярдәм итә. Шуның өчен, мөхтәрәм кардәшләр, менә бу үткән гомерләрне санамыйча, карамыйча булмый. Әй, күпме яшәрсә калгандыр, шуның кадәр яшәрмен әле дип кул селтәп кенә яшәп булмый. Чөнки бу гомернең ахыры бик җитди. Җавабы бик җитди бу очракта. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә, адәм баласының аягы кузгалмас ди, кыямәт көнендә, ягъни ул бер кая да селкенмәс, җавап бирмичә ди, 4 әйбер турында. 4 әйбер турында соралачак кешедән. Нәрсә турында сорала? Беренче сорала аның гомере турында. Нәрсәгә шушы гомерен тоткан? Нәрсәгә багышлаган гомерен? Менә әле генә дип инде бер күзгә бер видео ташланды. Бер кыз инвалид, аягы юк. Аягы юк, бу спорт белән шөгыльләнә. Спорт белән шөгыльләнә, тартыла, турникта тартыла. Кичкә инде авырлык белән тартыла. Аннан соң күрсәтәләр 5 елдан соң. 5 елдан соң ничек итеп тартылганын күрсәтәләр. 5 елдан соң ул уже коляска белән килеш тартыла. Коляскасы аңа бәйләнгән, шул килеш тартыла. Ягъни 5 ел эчендә нинди нәтиҗәгә ирешкән? Бер караганда әйбәтме? Әйбәт. Ләкин кыямәт көнендә син нәрсә дип җавап бирәсең? Я Раббым, менә 5 ел эчендә мин коляска белән тартырга өйрәндем дип җавап бирәсең. Шулай бит. Бер караганда мотивация. Әйбәт бер караганда. Күңелеңне төшермә, ымтыл, тырышсаң булдырасың дип безгә әйтәләр, шулай бит. Әмма нәрсәгә тырышасың син аны? Нәрсәгә багышлыйсың? Шунда ук бер видео, Англиянең бер бильярд уйный торган бер малай егет, профессионал. Куя бильярд шарларында бер тапкыр сугуда бөтен шарлар киреп бетә. Бер тапкыр сугуда. Әйбәтме? Грандиозно, шулай бит инде. Монда бильярд уйнаган кешеләр бармы безнең? Менә күрәсең. Әйбәтме, бер сугуда бөтен шарны кертеп бетерә. Ничек кенә әле, име? Ничек ирешкән бу нәтиҗәгә? 10 ел өйрәнгән. 10 ел. Кыямәт көнендә сорыйлар, син 10 ел гомереңне эшләттең. Шар таратырга өйрәндем ди. Шар сугырга өйрәндем ди. Шулай бит. Шулай дип җавап бирәсеңме? Фәрештәләр нәрсә ди сиңа? Молодец диләрме? Мөхтәрәм кардәшләр, менә кеше гомерен шундый әйберләргә багышлый ала. Еллар буе нәрсәдер бер юнәлеш белән бара ала. Бильярдта уйнарга өйрәнә, шулай бит, тартылырга да өйрәнә, тегесе дә, ябыга да шулай бит, бөтенесен эшли ала ул. Әмма бу әйберләр турында синнән сорамыйлар. Гомер барбер ничектер үтә, нәрсәгәдер багышлыйсың син ул гомереңне. Фантиклар җыеп багышлыйсыңмы, маркалар җыеп багышлыйсыңмы син аны, шулай бит. Картайган көнеңдә күбәләк куып йөрисеңме син балаңа чыгып? Син аны барбер нәрсәгәдер багышлыйсың. Әмма Аллаһ Тәгаләнең турында сорамый, сорый бит, шулай бит. Дөрес багышладыңмы син гомереңне? Ахирәткә файда белән үткәрдеңме? Кешегә ничек тә булса барбер яшәргә кирәк. Икенче сораулары, мөхтәрәм кардәшләр, була, шулай бит. Яшьлегеңне нәрсәгә үткәрдең? Яшьлек. Бүген яшьләр ничек үткәрә яшьләрен, шулай бит. Төннәр буе кальян тартып, машина белән куып, анда кызлар белән йөреп, клубларда, һәм башка шундый җирләрдә. Яшьлек бит ул бик көчле вакыт. Суткалар буе намаз укый аласың яшьлектә. Хәзер укып булмый. Хәзер билә урта башлый, аяга урта башлый, шулай бит. Яшьчакта була, яшьчакта тимер ашасаң да бер нәрсә булмый. Демәк, ураза тотсаң да бер нәрсә булмый, шулай бит. Яшьлек түзә. Һәм шуңа күрә син нәрсәгә үткәрдең яшьлегеңне дип Аллаһ Тәгалә шулай ук бездән сораячак. Сораячак безнең малыбыз турында, шулай бит. Малыңны кая тоттың? Бүген малларын нәрсәгә генә рәхим итмиләр кешеләр. Тырышып тапкан малларын нәрсәгә генә рәхим итмиләр. Алар аны бер утыруда эчеп бетерергә мөмкиннәр. Булай гына яндырырга да мөмкиннәр, югалтырга да мөмкиннәр, ыргытырга да мөмкиннәр. Малларын. Мал ул шулай ук җавап бирәсе бар. Син аны тырышып халал юл белән эшләсәң дә, тотырга кирәк шулай ук халал юл белән. Халал юл белән тотырга кирәк. Әле менә монда бер егет килгән, шулай бит киңәш сорап килде. Азарт уеннар уйныйм ди.
Тоқтап булмайды, нишләргә икән ди. Дини яктан киңәш сорап килгән шулай. Ничек тә булса булышып булмасмы икән ди. Тырышып эшләгән халал юл белән урлап тапмый, акчасын эшләп таба. Әмма анда инде ул кирип киткән, хәзер ытмый, ыттыра гына. Ул бит уйнаган сайын ытам дип уйлыйсың бит аны. Ытам дип уйлыйсың. Ха менә хәзер әз генә калды инде, ха менә 1 миллион китте инде. Ха ытам да 2 миллион итеп кайтарам мен дип уйлыйсың син аны. Юк. Анда бит дураклар утырмый теге якта. Акчалашып утырмыйлар бит анда, шулай бит. Шуңа күрә дә кая тоттың дип Аллаһ Тәгалә сораячак, халал эшләп тапкан малыңны. Һәм әлбәттә инде Аллаһ Тәгалә бездән сорый шулай бит гыйлем турында. Алган гыйлемеңне нишләттең? Менә дини гыйлем алдың ди, өйрәндең, белдең ди шулай бит. Син аны нәрсәгә тоттың? Гамәл кылдыңмы, юкмы? Һәм нинди гыйлем алдың син шулай ук? Чөнки бу дөньяда өйрәнергә була бик күп әйберне. Бик күп әйберне өйрәнергә була, бөтенесенә гыйлем кирәк, сабырлык кирәк. Әмма син нәрсә өйрәндең? Наркотик кушырга өйрәндеңме? Менә безнең Казанда егетләр шулай бит. КХТда мол ялгышмасам, наркотик эшләп ятканнар. Алар бит акыллы егетләр шулай бит инде. Аны эшләр өчен химияне белергә кирәк. Белем кирәк бит, шулай бит инде, белем. Әмма ул белем белән монсында эшләргә була, монсында эшләргә була. Шуңа күрә дә белемеңне нишләттең, кая куйдың? Нәрсәгә тоттың шулай бит? Буларны мөхтәрәм кардәшләр шулай ук инде синнән сораячаклар. Менә шуңа күрә дә гомер ул алай җиңел әйбер түгел шулай бит. Җавап бирәсе бар. Шуңа күрә вакытның, гомернең кадерен белеп, аның өчен җавап бирәсен онытмыйча яшәргә кирәк. Безнең менә хәзер инде алдыбызда Рамазанга 10 көн калды. Инде 10 мартта безнең 1-нче таравих була, 11 мартта 1-нче көн ураза була. 10 көн калды. Һәм инде шушы 10 көнне шулай ук без үткәрә алабыз Шәгъбан аеның бәрәкәт белән. Ә инде Рамазанга шулай ук килеп кергәндә, Рамазанның һәрбер көннең кадерен аңлап килеп керергә кирәк, югалтмас өчен. Чөнки бер ай үтә дә китә. Күреп торасыз, хәзер вакыт тиз үтә. Вакытны хәзер көнләп түгел, хәзер атналап санарга кирәк вакытны. Минем өчен шулай. Минем өчен хәзер җомгадан җомгага кадәр. Арасы сизелми аның. Бер җомга, икенче җомга. Арасы сизелми. Бер атна бер көн кебек. Үтә дә китә. Ул һәрбер кешегә шулайдыр, ул шулай бит. Инде эшләгән кешегә дә айлар да сизелми. Ярар, без хәзрәтләр теге эшләмәгәч безгә дирәк сизелә инде. Инде шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, һәрберсен менә шушы вакытның мәгънәсен, кадерен аңларга кирәк. Бигрәк тә менә монда утыра яшьләр бар шулай бит, бездән яшьрәкләр. Аларның алдында бик күп мөмкинчелекләр бар. Бик күп мөмкинчелекләр. Буш вакыт бар, шулай бит тырышырга, өйрәнергә яшьлек бар, хәтер бар һәм башкасы бар. Көч бар. Шуңа күрә дә буларны менә шушы вакытны файда белән үткәрергә тырышырга кирәк, әле мөмкинчелек булганда. Иншаллаһ инде рус телендә сөйләп китербез. Аузу биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы с вами говорим о таком понятии, как время, как провести время, как ценить время и вообще, как относиться ко времени. Время – это равно жизнь. То есть наша жизнь – это время. Когда уходит время, уходит наша жизнь. Уходят года, значит, уходит наша жизнь. Не зря, то есть мы говорим, мы не справляем день рождения, мы говорим так ведь, но ведь мы считаем, сколько нам лет. Мы вынуждены считать. Это нужно считать. Почему? Потому что так мы можем немножко понять, сколько осталось. Как мы можем понять, сколько осталось? Ну, конечно же, мы не знаем, сколько нам осталось. Нам вообще ничего не осталось, по идее. Вот есть сегодня, через час что будет, ты не знаешь, можешь умереть. Просто здесь выйти из мечети и умереть. Это понятное дело. Это философский взгляд, как бы, оно так и есть. Но есть определенная среднестатистическая жизнь, так скажем, да? Ну, там 60 лет, там 65 лет. Средняя жизнь. Поэтому, когда тебе уже исполнилось 40, или 50, или 60, ты должен понимать уже, что ты приближаешься к этому возрасту. Поэтому считать нужно. Так же, как мы считаем, сколько проехали по дороге, чтобы понять, когда залить нам бензин, когда нам остановиться, когда должны отдохнуть.
также мы должны считать и свои года, и понять. Сейчас люди вообще не понимают, сколько они прожили. Смотришь вот взрослых людей, 60-70 лет даже, они думают, что они только что родились, что у них вся жизнь впереди. Беспечность конкретная. О смерти не думает никто, абсолютно. Просто беспечность. Вот как будто завтра не будет. Все, это не настанет. Все, они сейчас вот застыли в таком положении. Что женщины, что мужчины там и так далее. Это, конечно же, неправильно, печально. Поэтому мы должны думать, и сколько нам осталось. Остается, дорогие друзья, очень мало. Потому что у нас есть, по идее, только вот сегодняшний день. И как ты его проведешь, вот от этого будет зависеть твое будущее. Потому что он может быть последним. Если ты сегодня покаялся, к вечеру скончался, значит, умер с покаянием. А если покаяние ты оставил на завтра, а сегодня ты решил выпить и умер, значит, умер выпившим. Тебе не дадут второго шанса, не скажут: о, ты же планировал покаяться, давай вернись, покаешься, потом умрешь. Такой возможности не будет. Поэтому умный человек, а мусульманин, верующий человек, он считается умным, он должен вести себя по отношению ко времени и к жизни именно таким образом. Ценить, понимать. Как же провести свою жизнь? Как сказал Аллах Тааля в Коране: «Бисмилляхи рахмани рахим. «Вама халяхтуль джинна валь инса илля лиябудун». Я создал джиннов и людей только для того, чтобы они мне поклонялись. В первую очередь мы должны понять, осознать, для чего нам нужна жизнь. А потом уже всю эту жизнь подстраивать под этот смысл. То есть для поклонения. Там не сказано: до 60 делай, что хочешь, потом поклоняйся. Такого нет. Или до 12 лет ходи в мечеть, потом можешь не ходить. Там тоже такого нет. Вся жизнь – это вся жизнь поклонения. Все остальное ты уже подстраиваешь под это. Женитьбу, воспитание детей, работу, походы в мечеть и так далее, и так далее. Общение с друзьями. Все это подстраивается вот под этот общий смысл жизни, поклонение. И тут ты находишь уже для себя определенный смысл. Каким путем ты идешь к этому поклонению? Есть много путей. Например, человек может быть богатым. Он может поклоняться, богатый человек? Может. Он может себе заслужить рай? Может, давая садака, помогая людям. Бедный человек может попасть в рай? Тоже может. Проявляет терпение, благодарит Аллаха, делает гайбадат, тоже попадает. На 500 лет раньше богатых попадает в рай. Пожалуйста, тоже путь открыт. Хочешь поклоняться? Пожалуйста. Можешь поклоняться. Через поклонение можешь заслужить себе рай. Можно поклоняться, будучи богатым, будучи бедным, будучи больным можно поклоняться. Потому что для поклонения преград нет. Зикр можно говорить языком. Можно здесь зикр говорить в мыслях, если у тебя рот вообще не открывается. Можно здесь говорить зикр в сердце. Преград нет. Пожалуйста. Поэтому продиктовано даже сказано, как намаз читать. Читай стоя, не можешь сидя, не можешь лежа. Если можешь каким-то органом шевелить, читаешь таким образом. Если вообще ничем не можешь шевелить, читаешь мысленно. Но не оставляй. Нигде не сказано «оставляй». То же самое с уразой. Можешь держать – держишь, не можешь – кормишь бедных. Но не оставляй. Любая возможность для этих поклонений. То же самое с Кораном. Читай. Не можешь читать – слушай, повторяй. Любая возможность. Сейчас таких возможностей огромное количество. Чтобы слушать Коран, сейчас тебе не нужен человек рядом. Пожалуйста, включаешь. У каждого у нас в кармане чтец. Чтецы даже, я бы сказал. Пожалуйста, включил и читаешь. Слушаешь, поправляешься, если у тебя ошибки есть, повторяешь. Пожалуйста.
Для поклонения преград нет, дорогие друзья. Поэтому Абу Сулейман ад-Дарани, рахимахуллах, сказал: люди поклонения в ногах своих испытывают больше наслаждения, чем люди развлечений во время развлечений. Человек, который понял сладость поклонения, для него лучше ничего нет. Поклонение – это такое состояние, когда ты входишь в него, все, не можешь остановиться. Это связь с Аллахом. Развлечения, они кончаются, устаешь от развлечений. Иногда даже если ты сам не устаешь, твое тело устает. А в поклонении нет усталости. Если ты устал от одного поклонения, как у пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, ноги, например, опухали, стоя в намазе, ты можешь перейти к другому поклонению. Никакое развлечение может доставлять бесконечное удовольствие. Никакое. Вот сел ты кушать, кушаешь. В какой-то момент ты просто больше не можешь уже. Потом уже тебе проблемы возникают у тебя. То же самое и с женщинами, и так далее, и так далее. Нет бесконечного наслаждения. Поэтому ученые сам сказали, что поклонение доставляет даже больше удовольствия, чем развлечение. Другой праведник сказал: если бы, говорит, правители и их дети знали, в каком состоянии мы пребываем, то есть поклоняющиеся, то они воевали бы за это с оружием в руках. Богатые люди, правители и их дети ищут, как бы насладиться жизнью. У них цель такая. Денег много, они уже все попробовали. Вот сейчас почему открыли туры на Луну? Туристические там туры хотят открыть. В космос туры открыли уже. Почему? Потому что все виды наслаждения уже перепробованы. Почему люди ныряют под воду? Вот умерли недавно, да? Миллионеры. Схлопнулась банка. Что там делать под водой? Развлечение. Потому что они все перепробовали уже. Они охотятся за наслаждениями. И поэтому кто-то вот предлагает им что-то, что вот может пощекотать нервы, что-то такое особенное, у кого этого нет. Естественно, это должно стоить дорого, чтобы не все могли себе это позволить. Почему существуют дорогие автомобили? Чтобы человек почувствовал себя особенным. Тот, кто может это позволить. Не потому, что это безопасно там или еще что-то. Вполне безопасный автомобиль можно и доступно сделать. Отделать автомобиль каким-то там изысканной кожей редкого животного там, да, и так далее. Зачем это нужно? Они гоняются за этими наслаждениями, которые вот только для них доступно будет. Готовы платить за это большие деньги. А вот это вот наслаждение можно получить бесплатно. Путем поклонения. Поклонение – такое наслаждение. Поэтому, если человек тратит свою жизнь и ищет как бы что-то где-то развлечься, насладиться, пожалуйста, прямой путь ему можно показать. Более безопасный и более продуктивный, чем просто развлечение. Человек создан таким образом, чтобы прожигать жизнь. Ему обязательно нужно, чтобы жизнь прошла. Он не может сесть и ждать смерти. И, соответственно, он что-то делает, торопит эту смерть. Так устроен человек. Он не может вечно спать. Да? Он поэтому туда-сюда ходит. Даже вот нечего делать, он пойду-ка я схожу-ка погуляю. Да? То есть вот ему нужно сжечь эту жизнь. Быстрее. Сейчас уже придумали телевизоры, смартфоны и так далее, интернеты бесконечные, шортсы. Вот эти вот видео там листаешь, чтобы время быстрее проходило. Чтобы ты не заметил, как наступила ночь, после ночи утро. В этом цель человека – сжечь быстрее свои года, чтобы он быстрее умер. Но в этом и цель шайтана, чтобы эта жизнь, она сгорела бесполезно. Бесполезно. Иногда шайтан ложные цели может нам дать. Какие? Это
работа. Работа что это? Поиск еды. Но это животная цель. Животные тоже ходят, ищут себе еду. Ни одно животное в смартфоне не сидит, утром встает и идет, ищет себе еду, пропитание. Недавно ученые сделали открытие, что обезьяны могут делать что-то для развлечения. До этого думали, что животные делают что-то только если есть в этом польза. Откуда они узнали это? Есть водопад, там внизу вода, сверху тоже вода течет, и как горка течет. И вот дети обезьян поднимаются на эту горку и скатываются в эту воду. И обратно. То есть ученые поняли, что это они делают для развлечения, потому что в этом смысла нет. Если хочешь помыться, ты можешь помыться внизу, залезешь в воду, сидишь и моешься. Есть такие тоже, они тоже сидят, моются там, да? Но зачем делать вот эти телодвижения? Вверх-вниз, как люди вот ходят же в аквапарке. Тоже как обезьяны получили. Или обезьяны от нас научились уже, да? Валлаху алям, кто кому учитель здесь в этом случае. Человек, он в этом плане даже хуже животного, ему надо быстрее сжечь вот свою жизнь. Поэтому, дорогие друзья, это тоже один из способов уловок шайтана. Также, дорогие друзья, мы свою жизнь можем потратить на что? Если хочешь правильное русло знания, получай знания. Знания можно получать, когда ты ничем не занят. Можно слушать, потому что ты следишь и слушаешь. Можно слушать аудио, смотреть видео. Уроки в каждой мечети, например, практически каждый день проводятся какие-то уроки. Пожалуйста, идешь, посещаешь, слушаешь, проблем нет. Люди же каждый день или каждые выходные ходят в бары, отдыхают, в рестораны, что-то там делают же, правильно? Как-то досуг свой проводят. Для мусульман есть замена этого досуга. Пойти и получать знания. И как-то у Абу Юсуфа, рахимахуллах, умер сын. Но у него в этот день был урок, у Абу Ханифы, рахимахуллах. У него умер сын, но был урок. Что он сделал? Что он выбрал, как вы думаете? Вы уже знаете, да? Догадываетесь. Он сказал соседу помыть сына, а сам пошел на урок. Вы понимаете, вот сейчас что бы сказали о таком человеке? Который оставил сына, не помыл, он сам уже хазрят, можно сказать, да, Абу Юсуф, рахимахуллах, оставил сына, сосед, чтобы помыл, сам пошел на урок. Чтобы не пропускать урок. Мы урок можем пропустить не по причине смерти сына, по более, даже очень более таким глупым причинам. Устал, что-то неохота. Вот это вот. Есть такое, да? Сидишь дома, надо в мечеть ехать, что-то неохота. У тебя сын не умер, дочь не умерла, что-то неохота вот это вот, да? А послушаю-ка я это там потом. Вот как они получали знания. Конечно, от таких людей бывает баракат. Час поклонения лучше часа... Час получения знания лучше часа поклонения. Когда ты получаешь знания. Благодаря знаниям обычное дело можно превратить в поклонение. Если знаешь пути, можешь обычное дело превратить в поклонение. Обычный разговор можешь превратить в поклонение. Сидишь с друзьями, вспоминаешь Аллаха в этом разговоре, все это поклонение. Спишь по сунне – это поклонение. Кушаешь по сунне – это поклонение, пожалуйста. А чтобы это знать, нужно знание. Нужны знания. И, конечно же, поклонение со знаниями дает больше саваба. Это вот во что можно потратить время, если уж время есть у нас, да, если некуда девать. Пожалуйста. Али рады Аллаху анху сказал: знание без деяний – это сумасшествие. Знание без деяний – это сумасшествие. Деяние же без знаний – это то, чего не бывает. Представляете, деяние же без знаний – это то, чего не бывает. То есть само по себе деяние не имеет никакого значения, если нет знаний. Только со знаниями это превращается в какой-то смысл. А если есть знание, но нет деяния, это сумасшествие. Поэтому многие люди могут считаться сумасшедшими, потому что у многих татар сейчас план какой? Намаз читать надо? Они говорят, да, надо. Свинина харам? Да, харам. Пить нельзя, можно алкоголь? Нельзя. Но вы это делаете, конечно.
это знание без дела. Это знание без дела. Как можем сказать, это сумасшествие. Только просто не знают об этом. Поэтому, дорогие друзья, вот такие вот моменты есть. Поэтому на свою жизнь надо смотреть более ответственно, потому что за каждую минуту, секунду, за каждое дело, слова приходится отвечать. Тем более в наше время сейчас мы понимаем, да, что как можно ответить за слова и дела, необдуманно сказанные. А в ахирате будет еще страшнее, еще жестче. Нельзя поэтому вот такие моменты, дорогие друзья, забывать об этом. Поэтому, иншаллах, впереди у нас месяц Рамадан, где мы можем приумножить наши деяния, иншаллах, и придать смысл нашей жизни. Потому что, понятно, Аллах Тааля понимает, что мы беспечны. И поэтому дает нам возможности определенные, чтобы мы наверстали пропущенные. Какие-то месяцы, например, больше саваба дает, какие-то ночи прощает, все грехи там, да? Для чего? Чтобы наверстать. Мы же не можем быть праведными всю жизнь, потому что мы люди, ошибаемся. Кто-то провел уже большую часть своей жизни в этой беспечности. Но есть возможность наверстать благодаря вот таким дням, таким месяцам. Поэтому, иншаллах, впереди все. И пусть Аллах Тааля даст нам благословенные месяцы провести именно так, как проводили наши праведники-предшественники. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم والجواد الكريم السميع الدعاء.